Намазлыгың булмаса, эшкә үтә алмыйсың. Хәзер бу мәчеткә керүнең бер шарты. Теләгән кеше аны шунда ук сатып та алырга мөмкин. Моннан тыш, битлек һәм перчаткадан булу мәҗбүри. Гадәттә җомга көннәрендә бу бүлмәдә алма төшәрлектә урын булмый. Бүген кеше аз, шартларны үтәргә кирәк. Мәчеткә 100 кешене генә керттеләр. Мөселманнар бер-берсе арасында ара саклап утырырга тиеш. Тәһарәт бүлмәләре ябык. Шатланабыз. Аллаһ Тәгалә мәчетләребезне ачканга бик шатланабыз. Аллах ертына килгәндә нинди генә кыйнлык булса да үтәргә тырышабыз. Даже неожиданно, что открыли как бы, думали, что еще на дольше будет держать. Мәчет эченә сыймаганнар җомга намазын урамда укый ала. Монда да дистанция саклансын өчен дә шундый билгеләр ясап куйганнар, ә инде эчтә укылган намаз урамга шулай ук ишетелеп тора. Мәчеткә килүчеләрнең күпчелек өлеше намазны урамда укыды. Намазлык алып килүнең мәҗбүри булуы да шуның белән аңлатыла. Гыйбадәтне урамда укуны ошаткан кешеләр дә бар. Урамда намаз укыйм, бик яхшы. Свежий воздух, әйбәт. Мәчетләрнең кайчанга кадәр мондый режимда эшләячәген әлегә әйтү кыен. Кызганычка каршы әле безнең җәмгыятьтә бу шир йөри, битте дигән сүз түгел. Һәм инде дин кардәшләребезгә дә мөрәҗәгать, күркәм сабырлык күрсәтсәк иде, иншалла Алла биргән булса, һәм инде менә шушы билгеләнгән, куелган шартларны һәм кагыйдәләрне үтәсәк иде. Бүгеннән чиркәүләр дә үз ишекләрен ачты. Халык әлегә бу хакта белеп битерми, шуңа кеше азрак диләр монда. Конечно, ждали. Бик көттек инде, ачылмадымы икән дип көнгә берничә тапкыр интернеттан карадык. Сегодня мы открылись. Бүген ачылдык, әмма таләпләр катгый, чиркәүгә килүчеләр дистанция сакларга тиеш. Халык артып китсә, гыйбадәтне урамда да кылачакбыз. Исем кушу, никах кебек дини бәйрәмнәргә карата чикләүләр әлегә үз көчендә кала. Аларда катнашучылар 10 кешедән артмаска тиеш. Илгиз Шакуров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.